Гаиләдә Муса 6-нчы бала булган. Монсы кем икән инде? Әйе, монсы Муса үзе инде. Безнең көннәргә хәтле килеп җиткән аның беренче фото рәсеме. Ул 1906 елда туган. Ул бик Ватан сугышында катнашкан. Димәк, 1906 елда 15 февральдә Ерак Оренбург өлкәсендә Мустафа дигән авылда безнең булачак шагыйребез туган икән. Менә шушындыйрак мөхиттә балачагы үткән аның. Бу безнең халкыбызга хас булган мөхит. Без татарлар һәр вакыт йортны менә шушындый шаршау, пәрдәләр белән һәр вакыт бизәп торганбыз. Безнең инде Казан шәһәре буенча татар кызы, татар егете бәйгесе үтә. Без аның татар кызчыгы 2019, татар малае 2019 дип атыйбыз. Һәм сайлап алу турлары булды. Менә бүген безнең иң соңгы турга, 3нче турга үткән балалар 16 бала сәяхәт кылдык без Муса Җәлил музеена. Ни өчен Муса Җәлил музеена? Чөнки инде без конгресста башлаган без икән Муса Җәлил укулары. Балалары кичкенәдән инде ул шундый халык ара масштабтагы бәйгегә катнашырлык итеп әзерләү безнең бурычыбыз булып тора. Шуңа күрә без Муса Җәлил музееннан башландык. Без бүген менә шушы музейда Муса Җәлилнең тормышы, аның инде квартирасы, ничек алар яшәгәннәр, гомумән аларның тормыш юллары белән таныштырабыз. Һәм инде татар халкының яшәеше, татар халкының өе белән дә өенә дә күзәтү ясыйбыз.